15 апрель сейклі шағирыбыз Ғабдулла Тоқайны иске алу күні. Бейік шағир истәлігіне көп түрлі шаралар уздырыла. Татарстан радиосының иртәнге турдан туры эфирі шушы һәм апрельдә Тоқайның туған күніне бағышланған шараларға бағышланды. Ғабдулла Тоқай әдәби музей жетекшісі Гүзәл Тыхватова шағир ижатын һәм яшәешін шағылдырған яңа ачышлар, тематик күргәзмәләр, экскурсияләрне оештыру тәртибе турында сөйләде. 2021 ел ахырында нәшр ителгән мәҗмугай китабының үзенчәлекләренә тукталды. Безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Гүзәл ханым, хәерле иртә. Хәерле иртә. 15 апрельдә Тукайга багышланган нинди чаралар оештырыла? 15 апрель чыннан да инде ул Тукайның вафат булган көне һәм бу көндә Ғабдулла Тукай әдәби музейында республик күләмендә төрле чаралар оештырыла. Мәсәлән, ул көнне Тукай каберенә чәчәкләр салу планлаштырыла. Һәм шуннан соң инде Ғабдулла Тукай әдәби музейында без үзебезнең тамашачыларыбызны Тукай ядкәрләре дип аталган экскурсияда көтеп калабыз. Анда Тукайның музейда сакланучы шәхси ядкәрләре хакында, кызыклы экспонатлар хакында экскурсия тәкъдим ителәчәк. Һәм шулай ук Тукай сүзләренә язылган җырлар, Тукай шигырьләре яңгыраган концерт була. Ул концертта Галиаскар Камал исемендәге театр артистлары һәм шулай ук инде күренекле артистларыбыз Тукай шигырьләрен укырлар дип планлаштырыла. Шагыйрьнең туган көне 26 апрельдә нинди чаралар билгеләнгән? Яңа ачышлар, табылдыклар бармы? Безнең һәр көнне кызыклы чаралар оештырыла, әлбәттә, тамашачыларыбыз, төрле өлкәдән килгән тамашачыларыбыз да, казанлылар да үзләренә кызыклы чараларны таба алалар. Мәсәлән, бездә тылмашсыз экскурсия проекты уздырылачак, ул төрек телендә экскурсия тыңларга мөмкин. Шулай ук инде төрле концертлар бар. Һәм Тукай иҗатын өйрәнү буенча түгәрәк өстәлләр планлаштырыла. Экскурсиялар алар үзләрендә төрле темага багышланганнар. Аларны музей тамашачылары килеп, һәр көнне диярле экскурсияга йөрсәләр дә үзләренә яңа мәгълүмат алырга мөмкин. Шуннан да Тукай музеенда кызыклы экспонатлар шактый күп. Алар даими экспозицияләр урнаштырылган һәм вакытлы күргәзмәләрдә эшләп килә. Хәзерге вакытта Бакый Урманчыга багышланган күргәзмә һәм 3нче балалар сәнгать мәктәбендә парад шигыренә багышланган иллюстрацияләр тәкъдим ителә. Алар да безнең тамашачыларыбызны сөендерер дип уйлыйм. Мәҗмугай китабының яңартылган басмасының үзенчәлекләре нәрсәдә? Ғабдулла Тукай мәҗмугай әсәре тарихы 1913 елга барып тоташа. Ғабдулла Тукай үзе вафат булыр алдыннан әлеге шигырь җыентыгын бастырыр өчен шигырьләр туплый башлый һәм үзе әйткәнчә, халкына калдырырга теләгән шигырьләрне генә сайлап мәҗмугай әсәрләр җыентыгын бастырырга хыяллана. Әмма кызганычка каршы әлеге шигырьләр җыентыгы 1914 елда гына басылып чыгала, Тукай вафатыннан соң гына гарәп графикасында. Аннан соң аның басмасы 1918 елда шулай ук Казанда гарәп графикасында була. 1933 елда Токиода нәшр ителә татар телендә. Менә кириллицада беренче тапкыр ул бары тик узган елның ахырында, 21 елның ахырында гына Татарстан китап нәшриятында басылып чыкты. Анда кереш мәкаләне шулай ук китапның төзүчесе безнең Ғабдулла Тукай әдәби музее хезмәткәрләре. Менә кереш мәкаләдә күрсәк инде, анда китапның басылу тарихы да, анда иллюстрацияләр, беренче фотосурәтләр тарихлары да бик тирән тәкъдим ителә. Хәтта китап ничә сумга сатылган, нинди бәядән, нинди реклама текстлары булган, аларны да китап сөючеләр укый алалар. Китапның элеккеге басмасы белән хәзергесе арасында нинди аерымлыклар бар? Без инде менә шул басмадагы бөтен үзенчәлекләрне сакларга тырыштык. Һәрбер шигырьләрнең тәртибендә, аларның сүзләренең үзгәрешләрендә барсында менә 20нче гасыр башында ничек булган, нәкъ менә шулай үзгәрешсез китап укучыларга җиткерергә ымтылдык. Без хәтта шигырьләр арасындагы төрле орнаментларны да сантиметрларга хәтлек исәпләп үзебезнең китап укучыларга тәкъдим иттек. Иң зур аермасы инде ул кириллицада чыгу, әлбәттә графикадагы аерма һәм кереш өлеш. Менә мин әйтеп киттем, шул кереш өлештә барлык үзенчәлекләрне күрсәтергә ымтылдык. Менә ул әлеге җыентыкка кергән шигырьләрне без карасак, бүгенге көндә билгеле шигырьләрдә аларның кайсы бер үзенчәлекләре дә бар. Мәсәлән, мәҗмугай әсәренә Ғабдулла Тукай күпмедер үзгәрешләр дә керткән. Мәсәлән, көз шигырен ул бөтенләй үзгәртеп бетергән диярлек, аның сүзләрен үзгәрткән, куплетларын алыштырган, юлларын төшереп калдырган. Хәтта менә шуларны да без инде мәҗмугай
мәҗмугай әсәрдә күрсәттек. Нинди үзгәрешләр кергән, нинди искәрмәләр бар, алар китапның ахырында искәрмәләр һәм аңлатмалар бүлегендә тулысынча анализлап тәкъдим ителә. Китапның тиражы күпме, аны кайдан сатып алырга була? Әлеге китап 2000 дәнә тираж белән Татарстан китап нәшриятында басылып чыкты. Шулай ук Татарстан китап нәшриятының сату урыннарында һәм Габдулла Тукай әдәби музеенда, китап киоскасында алырга мөмкин. Гүзәл ханым, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Габдулла Тукай әдәби музее җитәкчесе Гүзәл Төхватова белән әңгәмә карадыгыз.